Республикада урак тамамланып келе. Игенчилер биртекне соңгы гектарларда соктыралар. Быйылгы уракның үзенчелекләре нинди булды? Уңыш мул җыелды, ул икмәк бәяләренә йогынты ясармы? Бу сорауларга Татарстан радиосы тапшыруында Республика авыл хуҗалыгы һәм азыклык министры урынбасары Илдус Габдрахманов җавап бирде. Ул алдынгы районнар, хуҗалыклар, комбайнчылар, шоферларның хезмәтен бәяләү шартлары, рапс, шикәр чигендере бәрәңге уңышын җыеп алу киләсе елга уңышка нигез салуның барышы белән таныштырды. Шунсында искәртик, октябрьдә яшь комбайнчылар арасында узырылып килә торган хезмәт кешесен данлыйбыз конкурсына да йомгак ясалачак. Аны безнең телерадиокомпания Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы белән берлектә уздыра. 200 мең тоннадан артырак безнең тулайым җыем һәм уңышы узган елга караганда күпкә буларак 35,5 центнер һәрбер гектардан бөртекләрдән җыеп алган уңышы безнең күләме. Инде һәрбер шундый күрсәткечләрдә алдынгылар бар, артта калучылар бар. Иң зур уңыш безнең Зәй районында, икенче булып Тәтеш районы бара һәм өченче булып Күкмар районы. Иң зуры Зәй районында 48 центнердан артык, Тәтештә 46 һәм Күкмарда 43 центнердан артык икмәк җыеп алдылар. Инде һава шартлары быел тулайым үсемчелек тармагы өчен уңышлы килде.